Шындап та ертәгә Фәнис Яруллинның 80 еллыгы. Хәтта шанасы да килмей. Без гомер буе менә Рәдиф абыебыз белән, аның белән аралашып, фикерләшеп, дуслашып, китаплар алмашып яшәдек. Фәнис Яруллин ул халкыбызның büyük bir улы, газиз bir баласы. Аның кебекләр безнең тарихыбызда күп түгел. Алар бармак белән генә санарлык. Шуңа күрә дә алар бик кадерле, бик газиз. Әйткәнемчә, Фәнис Яруллин безнең халык шагыйре, халык язучысы. Искиткеч зур язучыбыз. Сез аның язмышын яхшы беләсез. Андый язмыш беребезгә дә килмәсен. Ләкин Ходай аңа шушындай язмыш биргән. Шундый сынаулар биргән. Күз алдына китереп карагыз. Без бармагыбыз авыртса да сызлана башлыйбыз. Елый башлыйбыз. Ул гомере буе менә яшь килеш мәрхүм булганчы bir туктаусыз сызланулар белән, авыртулар белән яшәгән кеше. Һәм гади яшәү белән түгел, язучылык хезмәте белән яшәгән кеше. Bir туктаусыз уйланып, хисләнеп, дулкынланып, сызланып яшәгән кеше. Аның иҗади байлыгы бихисап. Алар безнең халкыбыз белән бергә яшәячәк. Безнең халкыбызга хезмәт итәчәк. Бүген дә хезмәт итә, киләчәктә дә хезмәт итәчәк. Ләкин Фәнис абый үзе генә булса, бүген бу кадәр яшәй алмас иде. Озын гомер кичерә алмас иде. Әгәр дә аның янында Нурсия исемле бер ханым булмаса. Biz аңа бик рәхмәтле. Ул гомер буе аның яныннан китмәде. Аны күз караксы кебек саклады, тәрбияләде. Менә нәкъ шуның өчен дә Баулы шәһәрендә Фәнис Яруллин белән аның хәләфәте Нурсиягә һәйкәл салынган. Үзе исән чагында һәйкәл салынган татар хатыннарын мин белмим. Ул беренчесе, ул бердән бер. Һәм ул аңа һичшиксез лаек. Айдар Ганимов җырлый, син минем җанымның яртысы дип. Фәнис Яруллинның җанының, калбының, иҗатының, тормышының яртысы менә Нурсия апабыз. Бәләкәйгәрәк кешенә бер татар хатыны нинди батырлык эшләгән кеше. Шуңа күрә аңа без һәр вакыт шулай ук рәхмәтле булырга тиеш. Без аны хөрмәт итәргә тиеш. Ул безнең татар халкының, татар хатын-кызларының ниндилеген күрсәтә торган матур, гүзәл бер мисалдыр. Шуңа күрә бүгенге бәйрәм бу гади бәйрәм генә түгел. Һәм сез бик бәхетле. Нәкъ менә Фәнис Яруллинның музее сезнең мәктәбегездә. Ул һәр чак сезнең белән. Аның рухы, аның иҗаты, аның исеме һәр вакыт сезнең белән. Ул сезгә һичшиксез тәэсир итмәй калмас.